Улы Шақмағалуында яшаучы Фәрида Пағилманова 1927 елның 27 октябрында дөньяга килә. Илгә бийек ватан сугышы башлану хакындагы хәбәр килеп ирешкәндә Фәридәгә бары 13 яшь тулган була. Мәктәпкә килгәч, укытучы апалары сугыш башлануын хәбәр итә. Esmerler kopçukları sertifikat ettik. Şunda altıncı parada soyandı bir ataları yolunda şeyler. Ondan dolayı bizim o yeri adil turda biz apasmetigen bizim kantorga buysunlar yeni biz. 7 классын тамамлаган елны Казан шәһәрендәге порох заводына эшчеләр җибәрергә кирәк була. Мөслимнән заводка 6 кызны юллыйлар. Алар арасында Олы Шакмактан авылдаш кызы белән Фәридә дә бара. Bütün de bize 27 yıllar oğul bizim oğuldan rayından 6 kızıyık. Biz zavutla oş olmadık. Bizde 800 gram ipi verdiler. Anam bulay oşka solun bir evleri. Birinci, ikinci, üçüncü neydim? Onun neyine kora bindi. Biz oğuldan 2 kızıyık. Заводтан 1947 елда янәдән авылга кайтып төшә Фәридә Гыйлманова. Кыз колхозда эшли башлый. Торыф чыгарырга баручы кызлар белән торыф чыгарырга да китеп бара ул. Анда 4 ел эшләп кайткач, янәдән колхозга эшкә керә. Күп төрле хезмәтләр башкара ул. Авыл советы депутаты, авылны көтү хуҗасы вазифасында үзенең терлекләрен бетергәнчә алып бара. Бүгенге тормыш әкият ди ул үзе. Tip sulasan öyle ne itesin. Bu hatlı rahatça karadı. Rızıkның neyindeyisin dilisin. Ben 82 yaşka kadar seyir asaladım. Mene bunlar neyse. 82 yılında mene 13 yıl seyir bitirgenime. Бүген Фәридә Гыйлманова Олы Шакмак гомердә бер үзе яшәсә дә, ялгыз калырга һич вакыты юк аның. Чөнки туганнары Сирина һәм Илкам Хановлар тәрбияләп, кадер-хөрмәт күрсәтеп яшиләр. Çirdesel koyğırı bitəbiz indi bir kengəşçimiz, dostumuz bitəl, tuğanımız. Нәрсә булса да indi kengəş, kengəşin biri, ярдәмен biri ярдәм итә инде төрле вакытларда төрлечә була бит kengəşләр белән ярдәм итә инде. Bütün işte şunun kuşlar çeşitliğinde davay bak çatırmaya gerek, davay berengini başlıyoruz, davay berengi tutkan kişi, mene her botna da yol günü уже berengi çıkartıyor, berengi çıkarıyoruz, plan kurup kaldırıyoruz. Фәридә Гыйлманованы истәлекләр саклаучы сандыгында бүген бик күп рәхмәт хатлары, мактау грамоталары һәм башка бүләкләре саклана. Бик еш кынауларны кулына алып, узган гомерләренә әйләнеп кайта, хәтерендә яңарта. Фәридә Гыйлманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.